Соңғы вакытта безнең җырчыларыбыз үзләрен төрле өлкәдә сынап карыйлар. Мәсәлән, җырчы Раят Фасыйхов чит ил мультфильмнарын тәрҗемә итүдә һәм аларны тавышландыруда катнаша икән. Сез аның тавышын күп кенә мультфильм персонажларыннан танып ала алачаксыз. Хәзер җырлаячак Алина Шәрифҗанова да мультфильмда берәр геройны тавышландырырга хыяллана. Яңа образын һәм героен көтә Алина Шәрифҗанова. Нişe kışlar öttü, nişe yazılar kildi, ak gülmekler kildi, kiyesin, süyüp öyle gittin, mine yalğız ettin, haber mina nişik düzesin.